إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في تنزيله الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bizni Allah hidayetke көндерген, көңілләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Allah Subhanahu wa Ta'alaga hamd сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва сәлләмгә көңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мубарак булсын җомга көннәребез. Allah Subhanahu wa Ta'ala илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тауфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта җөрүчеләргә Allah Ta'ala күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсен. Шушы күркәм, якты, җылы, нурлы, бәрәкәтле Аллаһның йортына килдек. Allah Subhanahu wa Ta'ala кылган гыйбадәтләребезне, укыган намазларыбызны, кылган дуаларыбызны кабуллардан кылса иде. Әлхәмдүлилләһ, әлеге менә Юсуф хәзрәт мине тәкъдир итте. Моннан 30 ел элек шушы Казанга кайтырга туры килде. Һәм субханалла, менә шушындый мәчетләр, шушындый җәмәгать хакында әле уйларга да куркып тора идек. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте менә шушы 300 ел арасында күпме бәндә исламга килеп, күпме бәндә шушы һидаят юлларын табып, Allah Subhanahu wa Ta'ala'ның шушы хак юлына, дин юлына, намаз юлына бастылар. Hayya alas-salah, hayya alal-falah. Фалах дигән сүз бу кытылуга ашыгыгыз, намазга ашыгыгыз дип мөәзин чакыра. Менә бүгенге көндә хәзер сәгать 12 сәгать 15 минут. Бөтен җирдә су баса, ут яна, анда дәхшәт, анда ниндидер фаҗига, ләкин бер генә урын бар, җомга көнне кытыла торган. Ул да булса Аллаһның йорты, мәчет, җәмәгать. Фасгау иля зикриллаһи, Аллаһның зикрене ашыгыгыз ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә җомга хакында. Азанны ишетсәгез, Аллаһның зикрене ашыгыгыз, тиз килегез. Һәм дә намаз бетте икән, фанташиру фил арды, таралыгыз җир йөзенә. Кайбер милләтләр, кайбер диннәр фәлән көнне бөтенләй эшләмиләр. Безгә ул вакытны бөтенләй эшләргә ярамый диләр, ләкин без мусламаннарда юк. Намаз бетте икән, сәлам бирдең икән, бер фарыздан икенче фарызга күчәсең. Гаиләңне карау, акча табу, әтиәниләрне карау, башка төрле хезмәтләр, алар бер гамәлдән икенче гамәлгә, бер фарыздан икенче фарызга күчкән шикелле, һәр берсе дә мусламан кеше өчен әҗр савап була, әгәр дә вакытында намаз укылса. Шуның өчен бүгенге көндә нәрсә турында сөйлим дигән вакытта бер әйбер генә күңелебезгә килә, ул да булса Коръәннән иң әһәмиятле булган әйбер, ул да булса намаз. Allah Subhanahu wa Ta'ala'ның Расулы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләм һәр вакыт вахи килгән вакытта, откровение, аңар вахи килгән вакытта ниндидер авырлыкны сизә иде, ниндидер бер дәхшәтне, давлениене сизә иде. Ләкин менә шушы аятта килгән вакытта, Әл-Муъминун сурасының 10 аяты шушы килгән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәлләмгә бу умарта тавышы, умартачылар беләләр, әгәр дә ачсак, менә ниләрен, йортларын, умарталарының бүжитеп тора, менә шушы умарта, пчелиный рой, шушындый тавыш белән килгән вахи.
Abu Bakr razıyallahu anhu ayta, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge şu ayet kelgen vakitte umarta tavuşları kildi, hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıblağa basıp, kıblağa qarab kollarını ko'tarib dua kıldı. Allahümme zidna ve la tanqusna ve akrimna ve la tuhinna ve kun lana ve la takun aleyna. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerse dedi? Mine şu ayetlerinin ehemmiyetin bilip Peygamberimiz şu duanı Allahümme zidna, i Rabbim arttırsan idi miğa. Arttırsan idi bizge ve la tanqusna kimitmesen idi. Şu duanı iğrenirge gerek cemaat. Her birimiz okurga tiyiş. Ayı neslegine bulsa da mal mı, bereket mi, yırtın mı, başka türlü Allahümme zidna, i Rabbim arttır miğa. Увеличь ve la tanqusna, ne uminşay umine. Ve akrimna ve la tuhinna. Ya Rabbim bizge hürmetini ko'rsat. Bizni hürmetli et. Ve la tuhinna, bizni kimsitme. Окажи нам почет и не унижай нас. Qarali. Ayı Allah Teala'dan sonra gerek her vakit. Sana nedir bir akşa kildiyken, nedir bereket kildiyken, nedir bir yana haber kildiyken, onun bilen kanaat bulma. Nerse degen Allahümme zidna, i Rabbim arttır. Halalini arttır, bereketini arttır, balalarımını arttır, malımını arttır. Ve la tanqusna kimitme. Ve atina ve la tuhrimna. I Rabbim bir bizge. I Rabbim bir bizge ve la tuhrimna. Bizni mahrum etme. Mahrum etme bereketten, mahrum etme balalardan. Bir miğa Rabbim deyip merhuma aniye etmişliği ayak tirap sırağız Allah Teala'dan. Ayağınızı tirap sırağız. Ve esirna ve la tu'thir aleyna vardi anna ve ardina. Ayye. I Rabbim bizge başkalara qaraganda bizni istin kılsan idi. Bizni tübende kılmasan idi. Bizden razı bulsan idi, hem bizni rizalatsan idi deyip Allah Teala'dan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulların ko'tarib şu dua kıldı. Hem aytdı, kimde kim, mine şu 10 ayetini, mine hazır kiletirgan 10 ayetini ötese, özünün ko'ngiline tirkab, amelde buldursa, ol bende cennetli buladı idi. Nindi ayetler iken ol? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge müminlerinin sıfatını aytdı. Qad aflahal mu'minun. Qad degan söz bu fiilge келет, tahqiq. Bu глагол прошедшего времени усиливает глагол прошедшего времени. O'tgan zaman fiilini albatta kildi. Anda bir nindi de şik yok. Nega o'tgan zaman bilan kildi? Çünkü Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da şunday belagat bilan keltira, onlar kirdiler indi cennetke. Ayı, ali onlar o'lganlar, ali onlar mahşarda qubalga tiyishlar. Lakin Allah Teala aytadi, onlar kirdiler indi cennetke. Kimler? Ellezina hum fi salatihim khashi'un. Namazların Allah Teala'dan şın korku bilan o'qishi bandalar. Khashi'un degan söz, bu nasa degan söz? Ayı, tübençilik bilen, korku bilen, ihlas bilen. Ayı, namazını türlüçe okup bola. 5 minut var iken ali tezgine okup alayım ali. Okuduğu tügül şukup aldı. Namazını okup bola, namazını şukupunu alıp bola. Ayı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabeni neşe tapkır jiberdi. Namazını okuyanı görüp turdu da, hem aytdı, irci fasalli fe inneke lem tusalli. Qayt. Yani namazını yana baştan oku. Çünkü senin namazdan gitmedi. Tigisi qaytdı, tağı okudu. Yok, tağı yana baştan oku dedi. Sonundan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Namazını itminan bilen, tınışlık bilen, namazını ihlas bilen, namazını aşıkmışığına okurga gerek. Secdelerde, rükûlarda, celselerde, ettehiyatta aşıkmışığına okurga gerek. Eğer de şu namazda lezzet tapmasak, если не найдем наслаждение в намазе, то это намаз под вопросом. Namazda lezzet taptık iken, biliriz mine bütün vakit, şu bigirek de namazda bulgan vakitler kıyamet gününe varaturan bula. Allah subhanahu ve teala onun ferişteleri şahit bulalar. Ey Rabbim, gazaplama bu kişini, ol namaz okudu, benim jirime basıp namaz okudu deyip, jirde onun için sırıtıran bula.
Шуның өчен намазны укыган вакытта ләззәт белән, ашыкмыйча, итминан белән укырга кирәк. Кайбер кешеләр бигрәк тә Рамазан айларында тарихта кем ничек тизрәк укып бетерә, субханаллах. Бар шундый урыннар, бар шундый мәчетләр, бар шундый илләр, алар 20 рикъатны 27 минутта укып бетерәләр, ярты сәгатьтә укып бетерәләр. Бар шундый мәчетләр, анда Коръән чыгып, сәгать ярым укыйлар. Карыйсың, теге 27 минутта укыган җиргә кешеләр әз килә, сәгать ярым укыган кешеләрдә мәчет тулган. Чөнки шунда килгән кешеләр намаздан, сәҗдәдән һәм дә қираәттән ләззәтләнеп, су ничек итеп балыкта рәхәтләнеп, балык суда ничек итеп рәхәтләнеп җиргән шикелле, мөселман кеше мәчеттә шундый рәхәтлек табырга тиеш. Иң беренче Аллаһ Тәала мөэминнең сыйфатын намаз белән башлады. Әүвәлу ма юхасабу бихил абду яумал қиямати ас-салах. فمن صلح صلح سائر عمله فمن فسد فسد سائر عمله. Кыямат көнендә иң беренче хисап кылына торган нәрсә иманнан соң, бәгъдә тәүхид, ла илаха илляллаһ Мухаммад расулуллаһ калимасыннан соң иң беренче намаз укыдыңмы? Уразада түгел, кырбанда түгел, хаҗда түгел, әтиеңә изгелектә түгел, башка намаз укыдыңмы? Кайбер кеше, минем әтием мулла, минем бабам муазин, минем анда прадедушкам мөфти булган, анда мәчеттә галим булган, муазин булган, шейх булган, шулар белән мактаналар. Күпме генә синең нәселдәге килгән шушы варисларың, кешеләрең әгәр дә галим булып та, намаз укып та, мәчетләр салып та, ул сиңа үтми, әгәр дә синең намазың булмаса. Этнический татарин, этнический үзбек яки таджик кына булып калабыз, хакыйкый мусулман булмыйбыз, әгәр дә намаз булмаса. Фәмән салаха салаха саиру амалихи. Кемдә кем намазны мөкәммәл, сабырлык белән, ихлас белән, ашыкмыйча, матур итеп укый икән, ул кешегә Аллаһ Тәала бөтен эшендә дә шундый бәрәкәт бирә. Кемдер намазга зәгыйфлык белән, ашыгып, пышыгып кына тиз генә укып битерим дә китим дип әйтә икән, бөтен эше дә аның шулай була. Bütün işinde Allah Teala şuşa bu namaz bizning kizgimiz. İkinci sıfatı. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Boş sözden, gerekmegen sözden, yalgan sözden, kişilerini kıldırı tırgan anekdotlardan, başkalardan jirak bulgan bendeler, hakiki müminler cennetli buldular. Allah Subhanahu ve Teala ayette Kur'an-ı Kerim'inde tağıda لَا خَيْرَ فِي كَثِيرٍ مِنْ نَجْوَاهُمْ İlla men emara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin beynen nas. Sizning сөйләгән сүзләрегездә, sizning bir-birimiz белән аралашып утырып сөйләшкәндә, бер нинди файда булмый, бер нинди мәгънә булмый, әгәр дә сөйләгән сүзләрегез дөньяга яки ахирәткә файдалы булмаса, ике кешенең арасын төзәтү булмаса, кешене яхшы юлга чакырып, бузык юлдан тыелу булмаса, калган сезнең бүтән сөйләгән сүзләрегездә бер нинди файда юк. Бик күп киләбез, бик күп сөйләшәбез. Әгәр дә кич белән үлчи башласак, с кем я говорил, о чем я говорил, сколько анекдотов рассказал, сколько ненужных вещей просмотрел, безнең 75-80% вакытыбыз бушка киткән. Күпме файдалы сүзләр сөйләдек, шуларны үлчи башласак, бик әз генә. Allah Subhanahu wa Ta'ala ayta: "وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ بِابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا." Бәндә әгәр дә телен тыйса, изгелеккә чакырса, кешеләрнең арасын төзәтә торган булса, ул вакытны Аллаһ Тәала әйтә: "فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ." Тиз көндә ул бәндәгә тормышына бәрәкәт бирермен һәм зур аҗирләр насыйп итермен диде. Бик күп сөйләшү күңелне каралта. Кәсратул калами ту'митул qalb, fa inna abghada an-nas min Allah ta'ala al-qalb al-qasi. Бик күп сөйләшү, бик күп көлү, бер нокта төшә, икенче нокта төшә, кара точка. Менә шушы точка күбәя дә таш булып кайта. Нигә без җыламыйбыз азанны ишеткәч? Нигә без җыламыйбыз Коръәнне ишеткәч? Нигә ниндидер бер күңелле бер вагаз сөйләгәч, матур вагаз сөйләгәч, тәэсирле вагаз сөйләгәч, башка вакытны җылый идем бит. Башка вакытны күңелем бик каты минем йомшак иде. Нигә мин шул хәтлек чёрствый каты булдым дип үзеңнән сорасаң, аха, кирәкмәгәнне сөйләдем.
кирәкмәгәнне ишеттем, кирәкмәгән кешеләр белән утырдым. Менә шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, һәр вакытны үзебезнең сөйләгән сүзләребезне үлчәргә кирәк. وَالَّذِينَ هُمْ لِزَكَاةِ فَاعِلُونَ. Зәкәтләрен бирүче бәндәләр. Зәкәт дигән сүз бу чистарту. Үзебезнең малыбызны пычрактан чистартабыз, мискиннәргә, ятимнәргә, мохтаҗларга бирәбез. Һәм дә шуның белән бергә үзебезнең малыбызны саклыйбыз һәм арттырабыз. Очистительные милостины дип атала. Әгәр дә син зәкәт бирергә акчаң юк икән, зәкәт бирергә нисап җитмәде икән, юк, мин зәкәт бирмим, садаха бирмим, минем әле акчам җитмәгән тиешлегә. Әнә казый әйтте, фәлән хәтлек акча булса гына, ул фәлән хәтлек акча бер кашанда булмый. Бу инфляция белән, бу мәшәкать белән, бу әйберләрнең кыйммәтлеге белән бәлки булмавы мөмкин. Зәкәт бирмәсәң бирмәсең, садахасын бир. Мохтаҗларны кара. Кемдер кулын сузып килгән икән, бир син аңар. Үземдә әз димә, әз булса да бир, Аллаһ Тәала күбәйтә. Субханаллах. Ла янқусу малу мин садақа. Бер кашан да садаха бирү белән мал кимеми. Никогда не уменьшится, если ты даешь кому-то милостыню. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ. Үзләренең ят җирләрен саклаучылар. Срамные части тела. Части тела, которые должны покрываться. Бигрәк тә хатын-кызлар да бик күп булды. Хатын-кызның куллары, битләре ачык булса, калган җирләре ябык булырга тиеш. Менә шушы хакыйкый җәннәткә эләгүче, Аллаһ Тәаләдән куркучы хакыйкый мөэминнәр алар, үзләренең гаврәтләрен саклаучылар. Карагыз, башта килде күп сөйләшүләр. Минәл лағви мугридун һәм менә монда лифуруҗихим хафизун. Ике әйбер бар. Беренчесе тел, икенчесе ят җиребез. Менә шушы ике әйбер өчен күбрәк җәһәннәмгә бәндә керер икән. Телен тыймаган өчен һәм ят җирен зинадан сакламаган өчен. Шушы ике әйберебезне әгәр дә саклый торган булсак, аларны тәрбияли торган булсак, ул вакытны Аллаһ Тәала шушы ике әйбер өчен безне иншалла җәннәткә кертер. Мин бу хадис искә төшерәм дә, минем кайбер вакытны киләсем килә. Бүтән агъзалар, кол булсын, кылак булсын, күз булсын, аяк булсын, бүтән агъзалар иртә белән поверкага. Бүген нишлибез? Кол нишли, аяк кая бара, күз нәрсә карый, кылак нәрсә ишетә, план төзиләр. Нишләргә бүген? Шул вакытны бүтәнсе дә әйтәләр икән телгә. Син тик торсаң, без сәламәт булырбыз. Ты молчи, ты не высовывайся, язык. Если ты будешь молчать, то мы все будем здоровы, дип әйтәләр икән, части тела. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, бигрәк тә хәзер фитнә вакыты. Карагыз, күпме блогерлар чыкты. Тегендә сугыш бара, монда үтерәләр, монда фәлән. Беләбезме, белмибезме, язарга тырышабыз, беләбезме, белмибезме, до конца укымыйбыз әле менә бу хәбәрне, кемгәдер җибәрәбез. Бүгенге көндә шундый фитнә вакыты, әнә кайберләрне хәзер штрафовать иттеләр миллиардларга. Кайберләрне төрмәгә утырттылар ничә елга. Нәрсә файда иттең син менә шушы күп сөйләү белән? Шуның өчен менә мондый фитнә вакытында, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, эш әйберне саклагыз. Беренчесе телегезне саклагыз. Придержи язык. Икенчесе гаиләңне кара. Шундый фитнә вакыты. Балаларың үсеп җитә. Алар кемгә 16 яшь, кемгә 20 яшь, кая алар җырлыйлар, нәрсә эшлиләр, намазларын вакытында укыйлармы, дәресләрен хәзерлиләрме, кирәкмәгән кешеләр белән аралашмыйлармы, хатның кая, ирен кая, шул үзегезнең гаиләгезне җыегыз менә мондый фитнә вакытында. Һәм өченчесе, тәүбә кылыгыз. Покайтесь. Аллаһ каршында тәүбә кылыгыз. Субханаллах. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ, которые охраняют органы своего от всего недозволенного, запретного. Ләкин иләнү, кияүгә чыгу шариғатыбызда әлбәттә кирәк. Әгәр дә бер үзең генә икән, син икенчесе шайтан һәр вакыт синең яныңда. Шараракум азабакум, сезнең иң явызларыгыз, ялгызларыгыз. Ялгызлык бер Аллаһ Тәгалә генә хас. Ләкин бәндә бергә булырга тиеш.
Agar da balag'atga erishdingiz ekan, uylanirga mumkinchiligi bor ekan, uylanirga kerak, kuyovga berga kerak, kishilarni dinlarga kerak. Qay bir kishi aytadi, вот надо деньги накопить. Вот надо дом построить, надо квартиру купить, надо, вот хатын қыз айтады, я закончил высшее образование еді, закончила, уже не берут. Ертіңні салдың, уже сен қартайдың. Аллах Тағаладан сұрағыз. Жылы сұрағыз. И Раббым, ла тазарни фардан. И Раббым, мені ялғыз қалдырма. И Раббым, бер меңа. Әлі шулар әлі қай бір уақытны икшар хатын алған кішілеріні тәнқидлейлер. Вот, вторую жену взял, а я ни одну не могу взять. Аллах'дан сұра, Аллах Тағаладан сұрасаң, Аллах Тағала біле. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْغَادُونَ. Мына шушы үзеңнең халал булган хатыннарың белән, канизакларың белән генә Аллаһ Субхана ва Тааля безгә рөхсәт биргән, калганы харам, зина харам. Фахишалык ул. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا ди Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә. Зина кылмагыз дими, якын да килмәгез. Даже не приближайтесь. Не посылайте смс-ки, не говори, ой, ты какая красивая, ой, извини, туда-сюда, давай встретимся. Yok, менә шуннан башлана. Кул зинасы да зина, кулак зинасы да зина, гафу итегез, теге зур зина да зина. Шуннан башлана. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вала тaqrabu", якында килмәгез дип. "Валлазина хум ли аманатихим ва гахдихим рагун". Ул муъминнар биргән аманатларында үтәрләр. وعهدهم هم биргән аманатларын сакларлар һәм вәгъдәләрендә торырлар. Которые берегут доверенные им и исполняют свои договоры. Менә бу безнең мусламаннарга да бик каты кирәк. Ой, брат, мусульман брат, диләр дә аннарсын бер-берсен алдыйлар. Кайберләре сакаллары киндигенә хәтер төшкән, валлаһи биллаһи дип ант итә дә, аннарсын карыйсың ярты елдан соң үзенең сүзен тотмый, ә син аңа ышандың. Шану, ләкин анда шахидлар кирәк, анда расписка кирәк. Не, я тебе доверяю, валлаһи биллаһи, юк. Шариғат буенча эшләргә кирәк. Менә хакыйкый муъминнар, алар бер-берсен алдамаслар. Сүз бирделәр икән, ул сүзләрендә торырлар. Аманат дигән сүз Аллаһ Тәгалә безгә дал на сохранение. Сәламәтлек бирде, кулак бирде, күз бирде, хатын бирде, балалар бирде. Бөтенсе дә аманат. Менә шушы аманатка хыянат кылырга ярамый. Күзің қая қарый, құлақ нәрсе ишетә, аяғың қая бара, балаларыңны ничек тәрбиялисың, төннәр буе телевизорны ничә сәгать карыйсың, Коръән укырга дисәң, вакыт таба алмыйсың. Шуның өчен вакыт та аманат, бөтен нәрсә аманат. Аманатка кылырга ярамый хыянат. وَالَّذِينَ هُمْ لِصَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Аллаһ Субхана ва Тааля намаз белән башлаган иде. Һәм намаз белән тамамлый муъминның сифатын. وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Которые берегут свои молитвы, исполняют вовремя и надлежащим образом. Юхафизун дигән сүз саклау. Мәрхүмә әни әйтә иде, намазны көтеп алыгыз. أول ما يحسب به العبد يوم القيامة أو خير الأعمال إلى الله تعالى الصلاة في أول وقتها. Гамәлләрнең дә иң хәерлесе Аллаһ каршында беренче вакытта укылган намаз. Соңыннан инде укылгач 5 минут калгач тиз генә шукып алым түгел. Кыймак әгәр дә табада кызса, янса, аны ашамыйбыз, ташлыйбыз. Нинди генә майлы булса да ашамыйбыз. Менә нәкъ шулай ук намазның кадере бетә. Шуның өчен мөхтәрәм гайз кардәшләр, менә ничек итеп пси тишектән тышканны көтеп торган шикелле, тышкан башын чыгарга шуны эләктереп алган шикелле көтеп утырыйк намазны. Кирик бараз иртәрәк кил, куй машинаңны стоянкага. Кил беренче килеп утыр, менә 1-5 минутка, менә бөтен әҗер савап шунда була. Киткәндә ахыры кит, менә кем беренче килде, соңыннан китте, иң күп әҗерне шушы кеше алды. Хәмдә Аллаһ Субхана ва Тааля ул кешенең вакытына да, тормышына да бәрәкәт бирде. Һәм Аллаһ Субхана ва Тааляның Коръән Кәримендә ахырдан тагы да шушы намазга кайтып әйтә, юхафизун, намазны сакларга кирәк. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун. Ни өчен дөньяга килдек? Гыйбадат кылыр өчен килдек. Барыбыз да үтәбез дөньядан. Беребез дә калмый, менә монда иң яшенә бәлки 10 яшьтер, иң картына бәлки 85 яшьтер. Бер 50 яшьтән соң инде
bundan 50% kişi ötüp kite. Biribizde kalmay. Nesegine bara şu namazımız, kılgan izgilimiz, gıybedetimiz bara turan bola muhterem aziz kardeşler. Ulaika humul varisun. Mina şu sıfat bilen sıfatlangan bendeler Allah Teala ite ulaika humul varisun. Mina alar Allah Teala'nın varisleri. Они являются наследниками кого? Чего наследниками? Yurt kaldı mı? Yurtunu aldık mı? Yurt kaldı. Yurt kaldı. Maşına kaldı. Hatın kaldı. Balalar kaldı. Şotta akşa kaldı. Bir nesne de alıp barmayız. Lakin Allah Teala ite ulaika humul varisun. Buna alar varisler dedi. Они наследники. Наследники чего? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Firdevs isimli en Allah derecedeki bulgan cennetini özüne miras etip alışı bendeler наследники Firdevs'a самого верховенства raya bu Firdevs cenneti. Allah Teala her birimizge de şu hakikatini anlarga Allah Teala'dan korkup, ihlas bilen, hikmet bilen, sabırlık bilen hem de Tağda Allah Subhanahu ve Teala iltica bilen namazlarını okurga nasip eylesin. Özümüzne bik baxetli kişi dip sanık cemaat. Bizden de baxetli kişi yok yeryüzünde. Bizden de bayrak kişi yok yeryüzünde. Çünkü biz özümüzne Müslüman dip gine ecretmeyiz. Min gurur Tatar dip gine etmeyiz. Min elhamdülillah Allah Teala'ga buysungan Müslüman, mümin dip Allah namaz bilen Allah Teala'ga şu isbat itabiz özümüzün imanımızını ve aqulu qavli hâzâ ve estağfirullahal gaffara li ve lekum ve lisairil